Assalamu алейкум, muhterem тамашачылар. Бүгін мен бір өзім güzel yolda, güzel сеңа матур, файдалы yollar тезірек қайт. Әгер де бұл сәлемелі өлішін өзіңнің сторисыңда шығармасаң, сен тағын бір 4-5 жыл бойы yolға шыға алмаяшақсың. Міне шошындай мәкірлі нотадан башлап жіберек әлі біздің бүгінгі тапшыруны. Кеттік. Нашар яңалықлардан башлайық. Тезірек ұнытылыр. Узган атнаны ду кетірген яңалық. Мистер Сидр турында. Россияда мистер Сидр ішіп ауыланып, өлушілер саны 31 кішіге жеткен. 50-ден артық кіші зиян көрген. Көбісінің хәлі ауыр деп бейләнә. Ең көп өлім шырақлары Ульяновск өлкәсендә тіркелген. Онда 18 кіші вағат болған. Самарада 7, Түбән Новгородта 2, Удмуртияда 1 өлім шырағы тіркелген. Жамағат спиртлы ішімліклеріне үшуден тоқтағыз. Квас бар, лимонад бар. Жетер. Millennium көпірінің йортықсы текшіру һәм ремонт үшін ябылачак. 8-ге төшерәм, аның беренче өлеше 2005 елның 30 августта ачылса, икенче өлеше 2007 елның 29 июлендә ачылган иде. Узган атнада белгечләр кирәкле ремонт эшләренең күләмен билгеләү өчен күперне текшерә башлаганнар инде. Шуңа күрә хәзер Амирханнан Вишневскийга кадәр юнәлештә Millenniumның йортысы хәзер ябык булачак. 16 ел эчендә Күпердә өске катламнарны алмаштыру буенча гына эшләр башкарылган булса, хәзер анда су үткәрмәү системасын торгызу һәм юлның барлык катламнарын тулысынча алыштыру таләп ителә диелгән. Хәрәкәтнең вакыт схемасы безнең каналда якын арада бастырылачак. Жәмәгать ух диергә дә өлгермәдек, сабан туйлар үттеләр дә киттеләр. Бу инде авыл һәм район үзәкләренең сабан туйлары, алар билгеле иртәрәк уза. Инде зурак шәһәрләрдә, мисал өчен, Яршалы, Түбәнкама һәм Әлмәттә алар 17-сенә, 18-нә билгеләнгән июньнең. Казанныкы исә 24 июньдә. Тыелган соцшелтерме ул, ВКмы ул, һәм башка соцмайданчыклар бәйрәм мизгелләре белән шыр тулган иде, әйме. Ярата инде безнең халык гүләйт итәргә. Бәйрәме үзебезнеке бит. КамАЗ арбасының бортын төшеріп сәхне саулар, көрәш мәйданын шапкан пешен белән сибеп, өстенә тын тартырып уйлар биткәндер ул андый заманалар, Хәзер авылларда акча бар. Дыр дип уйлыйм инде. Инвестор мол, явылның берәр мажорыгы шәшү тәмамлануга, авыл халкы өчен үз кисәсеннән бәйрәм өчен акча чыгарырга әзер. Ләкин андыйлар барлык авылларда юк бит. Байлар инде. Мәсәлән, әгәр дә бер авылда берничә мең сум тотылса сабан туйга, күрше авыл миллионнар тыга. Менә шушындый хәлле авыллар берсе-берсен уздырам дип татар эстрадасының барлык әгъзаларын чакырттырып бетермәсме? Берсе дә эшсез калмады диергә була. Яңа ел корпоративларының икенче дулкыны менә әйме. Яшьләрдән алып Илсия Бәдретдинова кадәр барысы да эш белән тәэмин ителгән иде. Хәзер күзләрегездән күреп торам, гонорарлары кызыксындыраймы. Димәк, гонорарлары мындырак. Яшьрәк артистлар 15 меңнән алып 50 меңгә кадәр алып китәләр. Шулай дип әйтәләр инде. Уртача артистлар яндыйлар да бар. Һәр игътибар 50 меңнән алып 150 меңгә кадәр алалар дип сөйлиләр. Менә топлары, булар инде менә хәзер игътибар 200 меңнән алып 700 меңгә ала дип әйтәләр. Менә мәсәлән имеш-мимешләргә ышансаң, мин ассызыклап куям тагын бер тапкыр бу имеш-мимеш соңгы сабан туйның кайсындадыр билгесез Илсия Бәдретдинова төркеме мәсәлән 600 мең әле 700 мең алды диләр. Булар төркемдә бихисап бит инде. Бүлешсәләр шул 40-50 меңгә ләгәдер инде һәрберсенә. Хуҗабикәләре бераз күбрәк аладыр инде. Хәзер җәмәгать беләсезме, артистның да төрлесе була. Аз җырлаганы күбрәк ала. Менә шундый парадокс инде менә. Ни дисәгез дә бер тапкыр менә әйттем инде. Ни дисәгез дә бәйрәме үзебезнеке бит, аны масштаблырак, салырак эшлисе килә, шундый куәтлерәк эшлисе килә бит инде. Җәмәгать менә зуррак авылларга, зуррак менә бер-берсе белән зуррак авыллар урнашкан барып, инде күрше авыллар. Аларга киңәш берләшегез дә, шул председательләрегезгә әйтегез инде, инвесторларыгызга, бой кешеләрегезгә әйтегез дә, скриптонитны чакыртыгыз, ярыймы? Монда менә исерекләр дә кушылып җырлаячак, әйме? Һәмдә инде яшьләр канагат. Милли бәйрәмнәрдән федераль бәйрәмгә күчеп, бүген 12 июньдә төп дәүләт бәйрәме Россия көне билгеләп үтелә. Тәүге тапкырны 1992 елда Россиянең дәүләт суверенитеты турындагы декларацияны имзалауга 2 ел булгач үткәрәләр. 10 елдан соң 2002 елда бу көнне Россия көне буларак билгеләп үтә башлыйлар. Бәйрәм белән һәммәгезне дә Assalamu alaikum җәмәгать. Киләсе очрашуларга кадәр. Гүзәл, тизрәк кайт.
Артистлар.